неге Хәтта көнләштем кояштан исемеңне үпкәнегә Кояшта саклый серемне кем икән сөйгәнемне сине генә ул сөйгән ярым яндырган йөрәгемне Кояшта саклый серемне кем икән сөйгәнемне сине генә ул сөйгән ярым яндырган йөрәгемне Һәр чәчәккә исем куштым бары синең исемеңне розаларда сиреннәрдә бары синең шикелле чәчәкләр саклый серемне кем икән сөйгәнемне сине генә ул сөйгән ярым яндырган йөрәгемне Аккан суларга да яздым синең матур исемеңне Акты китте агым сулар алып сөю исемеңне Агым су саклый серемне кем икән сөйгәнемне сине генә ул сөйгән ярым яндырган йөрәгемне Агым су саклый серемне кем икән сөйгәнемне сине генә ул сөйгән ярым яндырган йөрәгемне Һәр чәчәккә исем куштым